Eşi bulur ağlar, bik mattur tavuk keteş. Çebiler, çiğren temli bindiler, çibiler. Тирә-якта дус бар, дошманым бар, тормыш дәрьясында чайкалам. Кемгә кирәк соң мин дип уйлыйм да, көфер уйны куып туктатам. Ах, балам, нинди матур минем дөньям димен, ай кояшка карап сокланам. Шөбһәле төш күреп уянсам да, зиһенемнән читкә аткарам. Ах, балам, күләгәләр кунса күзләремә, көзге көнгә сылтап акланам. Төн карасы көнне каплаганда, бер уй белән бары ак калам. Ах, балам, ай кылганда тормыш дәрьясында, кем соң мине исән саклаган? Күпләр белгән гади хакыйкатьне өр яңадан ачып шатланам. Ах, балам. Татар җыр сәнгатенә зур өлеш кертүче, бик күп популяр җырлар авторы, җырчы-композитор Мәсгуд Имашевның кызы Әминә профессиональ биюче. Әтисе кебек ул да сәхнәдә эшләү белән бер рәттән балаларга белем бирү белән шөгыльләнә. Мәсгуд Имашев озак еллар Казан театр училищесы директоры булып эшләде. Хәзерге көндә шунда ул булачак театр артистларына җыр дәресләрен укыта. Ә Әминә исә ул студентларны сәхнә хәрәкәтләренә өйрәтә. Татар моңы тирән һәм бормалы. Дәрт бирә ул кирсә күңелгә. Чит җирләргә китсәң узата бара, тыңгы бирми җанга, гомергә. Җырчы Альберт Мөхәммәтдинов ике бала атасы. Аның ике улы да әдәбият һәм сәнгать институтын тәмамлады. Кече улы Айрат барбекю вокаль ансамбле солисты. Олы улы Альфред эшмәкәр. Әмма җыр аның тормыш юлдашы. Альберт Мөхәммәтдинов улы Альфред Мөхәммәтдинов.
шаулы юрман җилләр искәндә. Шаулы юрман җилләр искәндә. Сагындыра әнкәйемне ямап биргән күлмәкләр, әллә шуны киеп үскәнгә. Сагындыра әнкәйемне ямап биргән күлмәкләр, әллә шуны киеп үскәнгә. Шаулы юрман җилләр искәндә. Сагындыра балачагым искә төшкәндә. Сагындыра әнкәйемнең тирәнешле галышлар, әллә шуны киеп үскәнгә. Сагындыра әнкәйемнең тирәнешле галышлар, әллә шуны киеп үскәнгә. Шаулы юрман җилләр искәндә. Сагындыра туган яклар искә төшкәндә. Сагындыра авылымның чакыр-чыкыр урамнары, әллә шунда аунап үскәнгә. Сагындыра авылымның чакыр-чыкыр урамнары, әллә шунда аунап үскәнгә. Шаулы юрман җилләр искәндә. Сагындыра балачагым искә төшкәндә. Сагындыра әнкәйемнең каһәр төшкән уфалласы, әллә шуны тартып үскәнгә. Сагындыра әнкәйемнең каһәр төшкән уфалласы, әллә шуны тартып үскәнгә. Сагындыра әнкәйемнең каһәр төшкән уфалласы, әллә шуны тартып үскәнгә. Әнкәйемнең ямап биргән күлмәкләр, әллә шуны киеп үскәнгә. Шаулы юрман җилләр искәндә. Шаулы юрман җилләр искәндә. Җилләр искәндә. Җилләр искәндә. Татарстанның халык артисты, дөнья күләм танылган баянчы, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең халык уен кораллары оркестры җитәкчесе Рәшит Мустафинның балалары чын талант ияләре. Әйдәгез, алар белән танышып узыйк. Рәшит Мустафинның кече кызы Әдилә музыка юлын сайлаган.
Мустафиннар гаиләсе белән танышуыбызны дәвам итәбез. Улы Искәндәр Яңа гасыр телерадио компаниясенең иң оста тавыш режиссерларының берсе. Музыкант, композитор. Бу урында шуны да әйтеп үтәсе килә. Тамашачылар тарафыннан бик яратып кабул ителгән Ялан аяклы кыз телефильмына күп җырларның көен Искәндәр Мустафин язды. Искәндәрнең кызы Рәшит Мустафинның оныгы Ләйсән Мустафина. Leysen hem Ayran Hamidovlar. Татарстанның халык артисткасы, данлыклы биюче Ләйсән Хаметова Рәшит Мустафин кызы. Тормыш иптәше, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле сәнгать җитәкчесе Айрат Хаметов белән бергәләп, алар ике кыз үстерәләр. Ләйсән белән Айратның кызы Рәшит Мустафинның икенче оныгы Айгөл, әти-әнисе һәм әбисе Татарстанның халык артисткасы биюче Розалия Мустафина юлын сайлаган. Ул Фәннур Хәсәнов улы Айнур белән татар биюен башкара. Фәннур Хәсәнов Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә җырчы солист буларак 15 ел хезмәт итә. Ул җырчы гына түгел, ә оста конферансье да. Бүгенге көндә Татарстан дәүләт телевидениесының иҗат тапшыруын алып баручысы. Әйткәнемчә, аның олы улы башкаруындагы биюне сез инде карап уздыгыз. Кече улы Нияз әтисеннән калышмый. Ул оста шигырь сөйләүче. Габдулла Тукай кәҗә белән тавык әкияте. Багын заман бер ир белән хатын туган. Тормышлар шактына фәкир булган. Ашарак бер кәҗә бирелә бер савык. Авыр булган бешеннән дә берсе агык.
Әйтә бөкін ире қағавында қатын. Ужидақшы біләш өтпешер қақын. Кетсін менен чып кежемлен савық. Ашап ята бұшқада азық. Хатын күнде иғым. Яғау. Бұл керек мақмыққа бұсыт қағау. Кеже менен сағық қажып кетсін менен шығып. Алам нешін ағылып тұрып. Не файда бар? Не шірінде мескет кежемлен савық. Бұл мы құжа құшқана қарсы барып. İkişte bu zorla kapışıktırıp gitti bal kavgatma sefer çıkıp. Gitti bal. Bağa, havat bağa. Kulun miydi kuzlarına akım kıra. Bağa. Kutma bağlaş. Arva bile yüz dille uyan buraya bakın taba. Kuka bastı kuzgatı vırı gece kukak. Kuptan de kukvak sarı kurtak. Başlarına bal. İki altığa kokup etişer birbirine. Sin tat, min tat. Gecede sıkı kapsı, şit güçlü vek. Sıkı ete, şit sakay boy hayvat vek. Buraya başı tutup buzgatırga, yurdaşlarının birisinin de şit birek. Zaktırga şunda gezebilen tavuk. Buraya başını tutalmış kullar bakıp, başını İki tutup iki kıvağından yönlendirerek kapşıkları işine salıp. Жыр кетірді менім жүрегіме, зор үмітлер қанат қағышын. Шул үмітлер мәңгі сүнмәсін деп, жырға әйленген кіші тауышы. Танылған нәфис сөз ұстасы, Сүйінбике бәйетін халыққа ең бірінші болып тәқдим етуші Розалия Закиеваның үміт қанаты, сүйіклі ұлы Марат Закиев. Яратырға келдік біз бұл жерге, яратмаған ерек ян алмай. Яратмаған ерек түгел, ян алмаған ерек керек түгел. Яратмыша бізге ярамай. Яратығыз туған елі бізні, яратығыз туған тілі бізні. Бір неге де қарамай, махаббатсыз яшау ярамай. Бір неге де қарамай, махаббатсыз яшау ярамай. Яратулар булмый жеңіл генә, күңелләрне мең кат яралый. Тик барыбер яратырга кирәк, сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз газиз аналарны, яратыгыз газиз балаларны. Бер нигә дә карамый, махаббатсыз яшәү ярамый. Бер нигә дә карамый, махаббатсыз яшәү ярамый. Яратмаган кеше яратмасын, андыйларга яну ярамый. Яратырга кирәк Тахир кебек, яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ярыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бер нигә дә карамый, махаббат
Мәхәббәтсез яшәү ярамый, бернигә дә карамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Үз гомерен Әлмәт Татар дәүләт драма театрына багышлаган. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Роза Салихованың кызына Дамира Кузаева үзе исем куя. Асыл бала, театр баласы бу. Зүбәрҗәт булсын ди ул. Зүбәрҗәт аклый аның ышанычын. Бүгенге көндә ул әнисе белән бергә Әлмәт театрында уңышлы хезмәт итә. Берсеннән-берсе матур образлар тудыра. Мин инде сезнең артыгыздан бер ай күзәтәм. Ике атналык, нәкъ шушы урында бер блондинка белән шаярып тордыгыз. Аның башын әйләндерергә һәм башка нәрсәләргә бары тик 35 минут вакытыгыз сарыф ителде. Һәм менә бер атнадан соң, нәкъ шушы урында бер җирән чәчле хатын белән чытлыкланып тордыгыз. Миңа хәтта сезнең өчен уят булып китте. Ул сезнең хезмәткәрләрегез киткәнче көтеп торды. Андан соң сез тәрәзәдән сызгырып аны чакырып алдыгыз. Сез аны хәтта йөгезгә озатып та куймадыгыз. Мин инде сезнең артыгыздан бер ай күзәтәм. Мин сезнең яныгызга якын килеп ялгыштым. Мин яраттым сезне. Мин күрә алмадым. Газапландым, көнләштем. Минем һәр көнем сезнең белән тулы иде. Я әйтегез. Ни эшләргә миңа мондый сөю белән? Ни эшләргә? Мин Худайдан сине сорап алдым. Очрат дидем миңа шундыйна, күкрәгенә газиз башым салып, эш серләрем сөйләп буларына. Сораганда миңа Ходай бирде, бер күрүдә сине яраттым. Моң сирпелгән уйчан күзләреңнең төпкеленә кереп адаштым. Моң сирпелгән уйчан күзләреңнең төпкеленә кереп адаштым. Очрат дидем миңа шундый ярына, күзләремнән мине аңласын һәм яратсын, шулай җәндә тәндә сөелмәгән җирләр калмасын. Сораганда миңа Ходай бирде, бер күрүдә сине яраттым. Моң сирпелгән уйчан күзләреңнең төпкеленә кереп адаштым. Моң сирпелгән уйчан күзләреңнең төпкеленә кереп адаштым. Мин Худайдан сине сорап алдым. Нишлим инде иртә бирмәгәч, уйлап түгел чан яратам сине, үз вакытында сөяу күрмәгәч. Сораганда миңа Ходай бирде, бер күрүдә сине яраттым. Моң сирпелгән уйчан күзләреңнең төпкеленә кереп адаштым. Моң сирпелгән уйчан күзләреңнең төпкеленә кереп адаштым.
Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөнирә Хәбибуллина, композитор Мөнир Мазунов кызы. Ул 34 ел гомерен Татарстан радио һәм телевидениесенә багышлады. Безнең Усман Әлмиев, Мөнирә Булатова, Фәхри Насретдинов, Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова кебек бөек җырчыларыбыз аның фортепианода уйнаган моңнарына кушылып җырлады. Ул Хайдар Бегишев белән Финляндиядә иң беренче татар дискын чыгарган кеше. Мөнирә Хәбибуллина улы Ринат Хәбибуллин Казан дәүләт консерваториясе студенты. Ул опера җырчысы булырга әзерләнә. Son qui te mi grembe di veder l'arte tua de tradito hai avuto un capriccio chi non l'ebbe mai il capriccio ed onde lungai la Гадәттә төркемнәр, дуэтлар озын гомерле булмый. Күпмедер вакыттан соң алар таркала. Ә бу төркем татар эстрадасының чын легендасы. Алар 20 ел бергә. Сүзен Заман төркеме турында. Аның алыштыргысыз солисты Айрат Гомәров хатыны Әлфия белән 2 малай тәрбияли. Улы уллары Кәрим Казан дәүләт университетын тамамлады. Хәзерге көндә эшмәкәр. Ә икенче улы 16 яшьлек Әдил бию белән шөгыльләнә. Айрат Гомәров улы Әдил Гомәров.
Жырлый-жырлый ата күндә тыңнар, өр яңа жыр күндә кояшы. Тоя белсәң әгәр бер сулавын, илаһи жыр итеп тоясың. Татарстанның халык артисты Рөстәм Маликов улы Гайсә Маликов. Билен кызы булган диләр, бигерәк уңган диләр. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган диләр. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган диләр. Кешеләрне кеше итә, олыны зурлый диләр. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган диләр. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган диләр. Комбинезон алган диләр, шинелен салган диләр. Шинелен салса да солдат гадәте калган диләр. Шинелен салса да солдат гадәте калган диләр. Билен кызы булган диләр, бигерәк уңган диләр. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган диләр. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган диләр. Солдатта булган диләр. Yine tağın güzüler gitti. Yine tağın yaprak koyular. Salkın güzünün sarı düştü. Sağış sala küngülü bıyığa. Әткәй бәгырем, тагын сиңа килдем. Сөйгән гөлләреңне китердем. Син бит әткәй мине артык сөйеп, шул гөлләрдәй назлап үстердең. Гомеремдә бер очратсам әгәр, синдә яратканны баласын, әйтер идем. Артык иркәләмә, уйла аның синсез каласын, кайгыларның әле буласын, уйла аның синсез каласын. Арабыздан бик иртә киткән җырчы Әлфис Кыямов кызы Айгөл Кыямова.
назлы гөлләре, кояшы, былбылы, сез ул, балалар. Бәхет яңгыры яусын юлларыгызга. Sırlaşabilir şeyler ötüp geçecek. Ders geçi bular.